Идел һәм Кам елгалары буенда безнең милләттәшләребез күпләп яши торган байтак авыллар һәм хәтта районнар да бар. Мисал өчен, Пермь крайының Барда районы, Чувашстанның Комсомол һәм Батыр районнары, Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районы. Ә без бүген милләттәшләребез күмәкләшеп яши торган Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл Октябрь районы Уразовка авылында. Бу районда гомер итүчеләрнең 70%-ын татарлар тәшкил итә. Гомумән өлкәнең Сиргась, Сеченов районнарында да татар авыллары байтак. Уразавыл ул безнең Кызыл Октябрь районы үзәгенә түгел, ул гомумән Түбән Новгород татарларының тарихи, мәдәни үзәге. Һәм безнең максатыбыз менә шул Уразавылда Түбән Новгородтан чыккан бөек татарларның истәлеген мәңгеләштерүне бергә туплау. Һәм менә Рәшит Вахапов, Хайдар Бигичевлар янына, Алла бирсә, безнең бик зур якташыбыз, Кавы Нәҗминең дә һәйкәле аякка басыр әле. Нижгар татарлары тарихны тирәнтен өйрәнеп, якташларына кадер-хөрмәтне күрсәтә белә. Моннан 5 ел элек биредә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында Түбән Новгородны дөньяга таныткан моң ияләре Рәшит Вахапов белән Хайдар Бигичевның бюстларын ачканнар. Минем төп менә күңелне шатландырганы ул Түбән Новгород өлкәсе татарлары үзләренең җирле каһарманнары, уллары, кызларын менә зурлыйлар. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча бик зур эшләр куялар. Алар үзләренең бөек шәхесләрен үзләре туган җирләрендә шушы бюстлар, һәйкәлләр, элмә такталар куеп мәңгеләштерәләр. Бүген исә Кызыл Октябрь районы үзәге Уразавылда татар әдәбияты классигы 1934 елда Татарстан язучылар берлеген оештыручы һәм аның беренче рәисе булган Кавы Нәҗми һәйкәле булачак урынга беренче таш кую тантанасы. Казанда моңа аның урамы бар иде әлбәттә, Казан үзәгендә, ләкин аңа тиешле игътибар бирелде дип уйлыйм мин. Аның язучылар романы да инде күптән яңадан дөньяга чыкканы юк. Менә үзенең туган ягында аның исемен күтәреп алып, аңа һәйкәл куярга җыенулары әлбәттә ул бик әһәмиятле. Шуннан да әгәр дә менә монда яшәүче татарларыбыз, алар шактый бу районның 70% татар икән. Алар үзләреннән менә шундый зур кешеләрнең татар мәдәниятенә, татар сәнгатенә шундый кешеләр биргәнен күргәч, әлбәттә яңа буында шушы юнәлештә хәрәкәт итәр дип уйлыйм. Бүгенге истәлекле чарага Кавы Нәҗми улы Тансыкның кызы Фәридә ханым да кайткан. Ни кызганыч, Казан дәүләт аграр академиясендә эшләүче галимәгә дәү әтисен исән чакта күрергә насыйп булмаса да, дәвәнисе язучы Сәрвәр Әдһәмова сөйләгән хатирәләр аның күңелендә сакланган. Дәвәти был шундый щедрый, добрый, талантливый. У якын ялдыз шундый как звезда. Звезда вот своего таланта. Мин язги җилләр укыдым, жеребий, рассказы, переводы. На 36 языков мира переведены язги җилләр. После того, как ему была вручена сталинская премия, было постановление такое, что нужно переводить, тогда Гумер Баширов, а матчасть была как раз работа тоже. Әлеге вакыйгага багышланган тантаналар көннең икенче яртысында язучының туган авылда дәвам итте. Биредә алар нәселенә кагылышлы 2 катлы борынгы бер йорт тасакланып калган. Аның диварына Кавы Нәҗми музей дип язылган булса да, әлегә анда бернинди дә эшчәнлек сизелми. Янәшәдә генә тарихи мәчет тә бар. Аны яңартканнар. Ул да хәзер халыкка хезмәт итә. Ул тарихи бина, аның йортлары әлбәттә сакланмаган инде. Әмма ул элекке заманнан калган тарихи бай йорты. Җирле хакимияттә, район хакимиятендә киләчәктә хәтта бу музейны дәүләт системасына кертергә теләкләре бар. Анда бюджетка кертеп махсус хәтта бер ставка алу теләге дә бар. Хәзер бу эш башланды. Авылда яшәүчеләр саны елдан-ел кими барса да, узган гасырның 60-нчы елларында салынган мәдәният йортында яңартканнар. Анда китапханә дә эшли. Менә Кавы Нәҗминең туган авылы булгач, монда Кавы Нәҗминең китаплары бик күптер инде. Бер китапта юк. Бер китапта юк. Безгә әйткәннәр иде, әнисе Сәрвәр Кавы бергә хаталашкан китаплары чыккан дип. Шулай итеп шуны җибәрмәделәр безгә. Батырлар китабында эзләгән идек, аны таба алмадык. Булган китаплар барса музейның фондында безгә улар ләтми. Кадрия ханым әйткәнчә, язучының китаплары бүген бар тик район музеенда гына сакланган. Бүгенге чарага да аларны шуннан китергәннәр. Мәдәният йортында булган очрашуда чыгыш ясаучылар Кавы Нәҗминең әсәрләрен китап итеп бастырып чыгарсалар, аны укырга теләүчеләр күп булыр иде. Татар китапларын гына укыйлар да, әбиләребез. Безгә бер спонсорыбыз 25
Мен акча бергән иде, шунларга без бөтенләй алдык. Бер шкаф тулы татар китапларына ия булдык. Шундый иганәчләр табылып, язучының һәйкәле генә түгел, туган авылында музее да ачылыр әле. Мин моңа ышанам, берничә көн бу якларда булып, анда яшәүчеләрнең нинди тырыш һәм үҗәт халык булуларына сокланып кайттым. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.